Devam etebez. Şiratdагы кытлау хатыбыз Яңа Терешка авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Саддарова Зәйтүнә Зиннәтовна каршылый. Аны гүзәл гомер бәйрәме белән ихластан тормыш иптәше Мөнир Абдрәшитович, Самара шәһәреннән улы Ирек, тормыш иптәше Оксана, оныгы Реналь, Сызран шәһәреннән улы Илдус, килене Гөлия, оныклары Алсу һәм Алия. Радищева бистәсеннән кызы Иркә, кияве Рамил, оныклары Ранил, Амина һәм Расил кытлыйлар. Хәтердәме? Синең белән тәүге тапкыр күрешүләребез кадерлем. Минем исемдә. Бик тыйнак, акыллы, матур кыз миңа карар дип өметләнмәгәндә идем ул чакта. Ләкин миемдә тирәнтен бер уй торды. Хатыным булсаң иде дип уйладым. Уйларымны күрәсең, югарыда ишеттеләр. Әллә инде фәрештәләр аминына туры килде микән? Безнең арада никах укылды. Бу никахыбызга тугрылыклы булып, инде байтак еллар матур гомер итәбез. Мине чын ир итеп, 3 сөекле баламны, кызымны һәм улларымны туды. Монысы өчен олы рәхмәт сиңа. Бүген инде Аллага шөкер, без бик бәхетле әби-бабай булып яшәп киләбез. Син гаиләңдә җылылык, пөхтәлек, өйгә рәхәтләнеп кайтыр өчен бар шартларны тудырасың. Балаларың да, мин дә моңа бик тә гомере буе бәхетле. Килде гаиләгә бәйрәмнәр, бик аз яшь тулды сиңа. Рәхмәт кадерлем, йөрәгең бүләк иткәнгә миңа. Зур хәрефтән әни дә син, ир итәлгән хатын да, шәмдәлләрең янып тора торт өстендә табында. Сизәм, бүген бәхет белән күз карашларың тулган. Бу дөньяга сөяр өчен, сөелер өчен туган. Икәү бергә матур яшик, туганнар тыныч булсын. Нинди матур гаилә диеп, барысы сыкланып торсын. Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безнең иң яраткан, иң кадерле кешебезнең, әниебезнең, әбекәебезнең туган көне. Рәхмәт әни. Әти белән күпләргә үрнәк булырлык, ныклы гаилә корып, пар канатларыгыз астында безне сөеп, иркәләп, назлап, яхшы тәрбия биреп үстердегез. Барлык кылган изгелекләреңә, ярдәмнәреңә, безнең өчен өзелеп яшәгәнең өчен сиңа тирән рәхмәтлебез. Син үзеңнең төпле киңәшләрең белән һәр кемгә ярдәм итәсең. Күңел җылыңны һәр кемгә җиткерәсең. Кем генә килсә дә, тәмле ризыклы истәлләр, ачык йөз белән каршы аласың. Йортыбызның нуры, тормышыбызның таянышы, терәге булып, кадер-хөрмәттә, тынычлыкта озак еллар гомер кичерергә язсын сиңа. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың. Һәм бүген дә моны аклыйсың. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Киң күңелле, ылы йөрәкле әниебезне чын күңелдән туган көне белән котлыйбыз. Һәм аңа дөньяның бар бәхетен телибез, чөнки шиксез ул аларга лаеклы. Моңсуланма әнкәебез, без яныңда булмасак, ялгыш әгәр шалтыратып вакытында куймасак, без оныттык сине диеп уйлый күрмә ялгышып. Бу катлаулы дөньяда ул булмый кайчак сыешып. Тик онытма, без һәр вакыт сине истә тотабыз. Бары назлап, сөеп кенә һәр чак телгә алабыз. Хөрмәтле Зәйтүнә Зиннәтовна, туган көнегез котлы булсын. Бәхетегез ашсын, ташсын, әкәйегез күтәренке булсын. Алдагы музыкаль бүләк сезнең өчен яңгырый. Бәхетле булыгыз. Иң матур җырларны сөйләп алып килдем. Эштәүган шушы кулларыңны җылысымда тыйдым ешемдә. Кулларыңа килем сәҗдә кылам. Рәхмәт әнкәй барысы ишемдә. Юбиләле әнкәй кулларыңна
Yaşırmışız inkar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli kırmış yoluna. Üminelim ki kullarına yaşırmışız inkar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli kırmış yoluna. Kırmızı dilimi gelsin yalnız kağı. Acıtkandır indi kulları. Kullarına yal verir diye üzüm şitti erkek kulları. Üminelim erkek kullarına yaşırmışız inkar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli kalkoz yoluna. Üminelim ki kullarına yaşırmışız inkar virüsüne. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli çıkıptır yoluna. Bu yılda 4 yıllık yazgan idim. 30 yıl dayar kıdası sonuçta bulup şeker Gölye Hanım'a. Onu benim eneyim kula. Benim eneyimden sigar koynar seni. Bugün ol eneyim zalda oturar. Eneyim basar. Rahmet sen eneyim basar. Bu alkışlar sigar. Tıpkı bilmez ana kullarına yazsınıydı kayıken bu yarga. Altın karı belen ol kaykelgen. Senin isminle o yarga. Kuşamı gelenler geldi. Kuşamı gelen yaşırmışız inkar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli kırmış yoluna. Üminelim ki kullarına yaşırmışız inkar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli kırmış yoluna. Meşakkatli kırmış yoluna.